Олар сонда расслабил мында. Бүтін сюда кайфуют. Один я бдю. Мына бір мешітке тоқтап алдық әлі. Мында мешіттер һәр вақыт ашық енді. Һәр вақыт ашық, һәр вақыт 5 вақыт намаз оқыла. Мына 94-нче елда ачылды. Шуннан бері 5 вақыт намаз. Намазлары да. Мен ихтибар етмедім, ауылның исеме ничек? Ядегар. Ядегар. Тукмар районының. Гүзелле хуҗалык бар. Менә шунда җомгаларга бер 25 кеше җыела менә Аллаһ. Менә бик приятный кешеләр, монда бик приятный хәзрәтләр. Аллаһка шөкер. Ишекләр һәр вакыт ачык ди. Шуңа күрә мусафирлар сез монда кирип намаз укый аласыз. Хәлләр ничек гүзәлем? Вот это зал, я понимаю. Районный клуб был, районный клуб. Ну, в данный момент пока за меня ищите. Мейдам шул хәтле әзерләнгәнсез без. Yok hazırlanmayın, bu просто hazırlıktaki tamakla aldap buna koyar için. Бу алдапына түгел, бу нормально. Ашарга да, йокларга. Yok енді ben Карагыз. şunga riza bulup konaydı. Рәхмәт. Сез безнең блокларны караганыңыз бармы? Менә бер көнне кыз карадайды. Сез ачып карадыр. Да, нормально. Ничек, тәмлеме егетләр, кызлар? А? Геннадий тәмлеме? Тәмле. Тәмле. Елена тәмлеме? Taң келегіз! Қазір шады ма сізге? Шәп болды, таң келегіз! Сәп шәп болды, супер! Очередь выстроилась. Хәерле иртә. Кичә зур Кукмарадан төнге сәгать 2-дә кайтсак, бүген инде иртән сәгать 8-дә Дом дружбы народов бинасында безнең Тамада шоу проектына, концертына репетиция бара хәзер инде без анда бию өйрәнәбез. Иртәнге сәгать 8-дә бүтән булган тамадаларны күтәреп кичә бит инде югыйсә бөтенесе дә эшләгән, бөтенесе дә туйларда, банкетларда эшләгән, кемдер концертларда эшләгән, ә бүген инде иртән иртүк алар репетициядә. Йоклары туймаган йөзләрен күрик әле ул кешеләрнең. Һәм инде нәрсә белән без шөгыльләнәбез, нинди биюләр куячакбыз, аслында хәзер күреп китерсез. Менә дуслар, менә ул Дружба народов дигән бина. Калган барлык тамадаларны көтәбез. Алар инде ответственный кешеләр, но чуть-чуть соңга калып йөриләр. Син мине ташлама. Син мине ташлама. Эй, о, син мине ташлама. Син мине ташлама. Официальный парадис Меньшина и Миниханова меня будет учить. Только тихо, тихо. Все знают об этом, что тихо. Давай. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Хореограф, я так понял, да? Да, мы ночные хореографы вчера. Балетмейстер, я даже сказал. Представьтесь, пожалуйста. Рената Пьяна. Надо Хореограф сказать, это мода-шоу. незаменимые хореографы, это мода-шоу. Не первый год работаем с этими замечательными людьми. Нет, вот обратите внимание на мои туфли. Это танцевальные С специально. ума сойти. Это просто... Салават. На что пошел Салават Миниханов? Я Они специально ведь пошел, потратил. скользят. А? Скользят. Салават, Ну, я- я Плетя такие А у шикарные... вас нет уже? 5, 6, 7, 8 раз, 5, 6, 7, 8 раз, 2, 5, 6, 7, 8.
Мен bu büyüğünü birinci topar көрем, но biz tırışamız. Doğrusu da yaxşı biri. Шулай да достар, репетиция tamam. Hozir endi bir necha saatdan biz konsertga ketishakmiz. Hozir kina yo'qlab olaman men uyga qaytib. Hozir endi biz magazinga kirdik. Bunda bizning konstruksiyaga bir necha element olarak kerak. Где же они? Где же они? Вот они. Нашел. Раз, два сразу. 3 штуки возьмем. Eyberler alıngan Allah'a şükür. Hazır indi gittik. Etna rayonuna. Bugün indi onda bir big motor sahnani kızdırabız. Mana qishloq oğlanına da kelib jetdik. Avulda asfalt var, gaz var. Bu bek yaxshi ko'rinish. İsamisiz? Biz dürüst kildik mi? Ya Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, assalam, Salat efendim. İsminiz neşik? Radik. Radik, очень приятно. İsamisiz kelib jetdi. Azat, tağın beni aparatörü taşıtasın da. Конечно, потеряем. Davay, taşıyız indi. Mana klubning motorligi hurmatli do'stlar, bunda 150 dan ortiq o'rin. 180 o'rin bunda. 180 o'rin. Summa sayti. Bizning büyüşlerimiz yana büyü hazırlayın. Нет, попробуйте, siz betonları kameraga qaraysiz, durustmi, yo'qmi ekanini. Вот, ребята, они просят меня оценить. Ошимы, ошамаймы. O'zingiz aytib qarag'iz hali, ошимы, yo'qmi bu büyü? Mana shuni bilan konsertimiz tamam, ayverlarni yeydik. Biz endi sizga bek zo'r rahmat aytamiz kelar. Bizning 2 ratdan shunda bunday konsert bo'lgani yo'q bitta kecha. Bunda Ilsiya Badretdinova konsert qo'ydi. Biz endi qo'rqqan edik kishi bo'lmasdir deb. No. Alay bo'lsa da kishi keldi. Emotsiyalarini, olqishlarini jallamadilar, bek ko'ngilli bo'ldi. Sizga bek zo'r rahmat, tamli sheylar bilan bizni qo'shganlaringiz uchun. O'zingizga bek zo'r rahmat. Rahmat. Kelasi uchrashuvlarga qadar. Rahmat, paka-paka. Albatta, kelingіз, qarag'iz, o'qimasiz. Пока.